Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум, чакырылган кунаклар. Мин Дамир Әсхәт улы Шайхутдинов, Әлки районы егете. Әлки районы Түбән Әлки урта мәктәбен тәмамлаганнан соң 1989 елда югары белем алу теләге белән Казанга килдем. 1994 елда Казан авыл хуҗалыгы институтын уңышлы тәмамлаганнан соң туган якларга юл тоттым. Максатым иң беренче туган якта эшләү, яшәү иде. Бәкәрлегем 1995 елда башланды. Баштан Газель, аннары озак үтми КамАЗ алу бәхетенә ирештем. Шул машиналар белән төрле урыннарга, авылларга, хуҗалыкларга продукция, икмәк ташы башладык. Казакстан төбәгеннән бер туган абыем Альберт белән авыл хуҗалыгы өчен бик кирәк булган К700 тракторлар алып кайттык. И каршыбызда гаражда ремонтлап аны сата башладык. Әкрен генә эшебез китте. К700-ны үзебезнең Түбән Әлки авылы бик күп сельхозтехника булгач, К700-ны белә торган эшмәкәрләр бар, эшчеләр бар, шулар белән әкрен генә кызык килеп чыкты. Без аны Казакстаннан алып кайттык та сүтеп 4 КамАЗ белән алып кайттык та ит тараттык та иртә белән торып чыксак, турда сап-сары бөтен бөтен авыл халкы килә дә көтү куалар да, карыйлар. Без нәрсә бу К700-лар алып кайттык дип шуннан күрә безнең шул башлап китүебез шулай килеп чыкты. Түбән Әлки авылында урнашкан сельхозтехника оешма таркалганнан соң, хуҗасыз калмасын дип, бу оешманы үзебезгә сатып алырга булдык. Бүгенге көндә бу биналарда бертек саклау складлары, бертек киптерү, көнбагыш мае сугы цехлары, сөт кабул итү пункты, бетон заводы урнашты. Шуларда 100-гә якын кеше эшли. Эшләүчеләрнең 70% яшьләр безнең. Атак авылыннан, күрше авыллардан, чит төбәкләрдән юк, үзебезнең район җегетләре эшли. Безнең Әлки районында шуның хәллек бай эшчеләргә, шуңа бик тырыш халык эшлибез дә, безнең җитәкчеләребез дә белә инде турында. Әлки районында районыбыз, авылыбыз киләчәге минем бик борчый. Шуннан чыгып, ярдәм кирәк булган фермерларга булышырга тырышам. Мәсәлән, Әлки районында 2 ферма якка бастырдык. Берсе Түбән Калчурында, икенчесе күрше Әхмәт авылында, Нурлат районында, Әлмәт авылында 100 баш сыергач капиталь ремонт ясадык. Чирмешән районы Лашман авылында капиталь ремонт ясадык. 8 районда Әлки, Спас, Нурлат, Аксубай, Чирмешән, Яңа Чишмә, Лаеш районнарында 68 ответ хранениега 68 суыткыч куйдык. Алар Ковров шәһәрендә Фрешфилд фирмасы җитештерелгән. Ә инде Түбән Әлки авылына күчтек. Анда да күп эшләр эшләдек. Мәсәлән, авылның мәчетенә капиталь ремонт ясадык. 800 метр асфальт, 500 метр бетон юллар салынды. Сез үзегез дә кичә килгәч күрдегез инде безнең күпме хезмәт түккәнне. Ел сайын Сабантуй бәйрәмнәре оештырабыз. 2017 елда Түбән Әлки урта мәктәбенең 100 ел юбилеен уздырдык. Шундый матур иттереп, шундый зур бәйрәм килеп чыкты ул. Инде ис китмәле булды ул. Авылыбызда 2 миллионга сумга төшкән хоккей мәйданы бастырдык. Шунысы шатландыра. Анда 50 яшьлек иратларда хоккей уйнарга чыгалар. Бүгенге көндә анда һәр көн диярлек хоккей ярышлары үтә. Һәр елны яңа ел бәйрәмнәре авыл уртасында бик зур чыршы бизибез. Яңа ел төнендә төрле авыллардан җыелган халык рәхәтләнеп бәйрәм итә. Шундый матур иттереп үтә ул безнең. Анда безнең горкасы да бар, матур иттереп безнең клубтагы кызларда бик матур эшләр. Алар шундый матур уеннар оештырып бик матур үтә. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Беренчедән, кешеләрне шатландыру үзе бер бәхет. Икенчедән, тулы гаиләм, хатыным, балаларым бар. Минем бизнеста иптәш Гүлнара бик каты булыша. Без бер малай, 2 кыз тәрбиялибез. Киләчәгемдә өметле малаем минем КФУның бизнес-информатика факультетында укый, әти исән булсак, үзем миндә кайтырмын, миндә булышырмын дип тора. Икенчедән, яратып бөтен барлыгымны биреп эшли торган эшем бар. Эше барның ашы бар ди халык, эшләп яшим. Кешеләргә кирәклегемне тою, яшәү мәгънәсе бирә. Әйе, мин бәхетле кеше, сезгә дә шундый ук бәхетләр телим. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, безнең сезгә бер зур үтенечебез бар. Кичә кунаклар килде дә сорау бирәләр, менә авылыгызның мәчете бармы? Мәчет бар. Суның тыягында, анда ләге буламы? Булмый. Ничек инде булмый, машиналар белән булмый. Анда безнең 38 ел тәмам назад тимердән басма ясалган инде ул хәзер аварийный состояниедә. Без абый белән инде барабыз да шул күпергә карап торабыз, барабыз да күреп карап торабыз. Бөтен эшне эшли алабыз, но күпер төзи белмибез. Шуңа күрә бик зур үтенечебез инде авыл халкы да бөтенесе безнең авылда 280 хуҗалык, 800 дә 7 кеше яши, бер сатылырга йорт юк.
йортлар дефицит дип табарбыз. Балалар мәктәп тулы, балалар бакчасы тулы. Ул авыл матурая көннән-көн ямләнә, но күперебез юк. Зинһар өчен булышыгыз инде безгә шул күперне төзергә. Инде без инде аны Фатвалишкә дә барып карадык, кая гына барып бәрелмәдек, булдыра алмадык. Сез булдырсагыз гына. Аннары Замиргалич бер көнне Турцияга барып кайттым. Андагы мин Турциядә су барда, ташлар барда, урман юк икән белә идем инде. Но мәкәрлек, шуның хәтлек развитый анда менә шул средний, мелкий, зур бизнес, менә шундый искитмәле Стамбул тирәсендә карап кайттык. И без бер кафега эләктек бер авылда. Ул кафе үзе оештырган инде, үзенең музее бар, бер 50 метр может булганыгыз да бардыр. И иң матур җиргә үзенең фотографиясыннан без Ирдаган белән үзе төшкән фотографиясы бар. Мин хыялланып утырам. Мин әйтмәм дә дигән инде. Рөстәм Нургалиевич, мин сезне менә әйтегә урыслар әйтмешли, вживую беренче тапкыр күрәм. Теге менә үзем хыялым бар. Теге тезеләсе күпердә икәү безгә Дамир әфәнде, күпер елга инешегез киңме? 18 метрга җитәргә була. Без аның где-то бер ягы 18 метрга, бер ягы 9, бер ягы 9 булса, уртада подпоркасы бар инде аның. То есть аны бер 18-20 метрга хәтле була инде. 20 метр. Ике яклымы яки бер яклы? Бер яклы да җитә безгә. Бер яклы җитә. Легковой машиналарга бездән да защитлар куябыз да. Абый белән дә сөйләштек. Күпергә хәтлек җыяу җиргә машина белән барырга. Бөтенсе дә бергә? Җиңел машинага. Җиңел машинага. Мен инде бар хыялым бар, шул мәйтәм бу күперне тизгәч, бергә эшәү басып, фотографияга төшеп, үзебезнең эштә иң матур җиргә шул фотографияны куясым. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Кичәге өчен дә рәхмәт. Шундый килеп, матур иттереп килдегез, матур иттереп киттегез. Безнең Әлки районы шаугыр килеп торды инде. Без инде шул хәле шатландык. Теге абыйга әйтәм, абый кичә шундый рәхәт, теге геройлар буен кул тирләп утыра. Шуңа күрә бик матур булды. Килегез, аралашыйк, сөйләшик. На самом деле безнең сөйләшәсе күп сүзләр күп, эшмәкәрләр алар аралашырга тиеш. Ул бит инде без бу менә монда утырып, или бу эшкингә Казанга килеп, или каядыр барып, бер нәрсә дә югалтмыйбыз. Табышлар гына күп булачак. Безнең Үшінші кені Астраханьнан үш егет келгеннер да сіз бойынша сөйлешеміз инде. Дамир, а почему вы так хорошо живете? Мы айтам, знаете почему? У нас президент сильный, как в рекламе. Мы айтам, республика сильная и народ работящий. Мы айтам, у нас если один человек гараж 6-метровый построит, сосед обязательно 7-метровый сделает. Поэтому мы везде как бы и процветаем, и как бы все про нас знают. Бик зур рахмат барыгызга да. Исән сау булыгыз. Менә суны да эчеп китте бар, бер-берне дә югар. Күпер дә төзе, су да эчертең, а? Булгыра. Yolчылар бармы безнең монда, юкмы? Минтранс бармы? Юк. Ленар. Менә фотографияга бергә төшәсең инде, күпер ясыйсың. Быел күпер ясагыз. Яхшы сөйләштек.